1952 елның яңа елын каршыларга мин Түреш авылына кунакка бардым. Кудагайларга. Шунда Васил Ахматҗанов белән очрашырга туры килде. Аның белән сөйләшеп утырдык. Ул да укытучы икән. Мин дә укытучы идем инде. Ул вакытта остазла. Диде, Күбәк мәктәбендә математика укытам диде. Җыр дәресләре дә алып барам диде. Кулында мандолина икән. Үзем дә җырлар чыгарам дип шулай сөйләде дә. Менә мин бер җыр чыгардым, үзем яздым әле. Сиңа да өйрәтәм дип мандолинада уйнап күрсәтте. Озата барма дигән җырны. Миңа бик ошады. Аннан без бик озак мин өйрәнгәнче бу җырны мандолинада уйнап, мин җырлап утырдык. Мин сүзләрендә Васил үзе әйтеп яздырып алды. Мин ул сүзләрне язып, ятлап. Аннары икенче көнне, 1 январь көнне Дүрештән Симәккә кайтканчы урман эчендә мин аны җырлап кайттым да, ул минем күңелгә мәңгегә сеңеп калды шулай.